Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Валиева, исәнмесез? Шәһәрдәшләребезнең гозерләрен ишеттеләр. Маршрутларга яңа МАЗ автобусларын чыгарга әзерлиләр. Чаллылар бызга кайчан һәм кайда чыга алачак? Шәһәрнең иң зур шугалаклары тимер аякта шуарга яратучыларны кабул итәргә әзерләнә. Александровка бакчасы өчен яңа бина. Мөмкинлекләре чикләнгән балалар өчен үсеш үзәге иркенрәк бинага күчте. Татарстанда яшәүче тагын 87 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Шалда коронавирусның 11 яңа очрагы теркәлде. Соңгы тәүлек мәгълүматларын Республика оператив штабы хәбәр итте. Шулай итеп 3 декабрьгә Татарстан буенча барлыгы 10,601 авыру очрагы теркәлгән. Салютсыз һәм пиротехникасыз Татарстанда янгынга каршы махсус режим кертелде. Ул 20 декабрьдән 10 гыйнварга кадәр дәвам итәчәк. Бу хакта Татарстан Республикасының премьер-министры Алексей Песошкин хәбәр итте. Янгынга каршы режим вакытында пиротехник эшләнмәләрне сәнәгать объектлары, транспорт инфраструктурасы, автомобиль юллары, ягулык энергетика комплексларына 500 метрдан ким булган ераклыктан куллану тыела. Шулай ук тора коммуналь хуҗалык, авыл хуҗалыгы, кешеләр күп була объектлардан һәм автомобиль юлларынан 50 метр шикләрендә файдаланырга ярамый. Әмма бу бенгаль утларына һәм хлопушкаларга кагылмый. Янгын куркынычсызлыгын контрольдә тоту таләпләрен үтәү кысаларында полиция һәм башка оешмалар хезмәтләре тарафыннан тәртип бузучыларны кисәтү буенча тәүлек буе патруль төркемнәре оештырылачак. На период действия особо противопожарного режима будет действовать часть 2 статьи 20.4 КоАП РФ. За нарушение требований пожарной безопасности в период противопожарного режима административное наказание на граждан составляет от 2 до 4 тысяч рублей. Юридик затларга штраф 200 меңнән алып 400 мең сумга кадәр тәшкил итәчәк. Узган ел законсыз рәвештә пиротехник эшләнмәләре кулланган өчен 17 чаллылы административ җаваплылыкка тартылган. Чаллыда шәһәр маршрутларына 3 яңа МАЗ автобусын чыгарырга әзерлиләр. Минск автомобиль заводы җитештергән яңа җәмәгать транспорты халыкның аз хәрәкәтләнүче төркемнәрен йөртү өчен билгеләнгән. Хәзерге вакытта автобусларның берсе исәпкә куелган һәм дәүләт номерларын алган инде. Тулырак алдагы материалда. Яңа автобус 72 пассажирны йөртә алачак. Түбән идәнле транспорт мөмкинлекләре чикләнгән пассажирлар һәм коляскалары булган ата-аналар өчен пандус белән җиһазландырылган. Һәр автобусның бәясе 6 миллион 350 мең сум тора. Система оплаты все уже, кассовые аппараты 100% автобусы. Здесь тоже будут стоять кассовые аппараты. То есть это будет принимать как льготников все, также банковские карты, также и наличка. То есть на них мы сейчас будем договариваться, чтобы установить бескондукторные, то есть в салоне, на поручных. Шәһәр мэры Наил Мәгъдиев йөкләмәсе буенча зур автобуслар маршрутларга этаплап чыгачак. Это будет постепенное, постоянное пополнение автобусного парка. Первый шаг мы сделали. Встречаемся и с кредитными организациями, и с лизинговыми организациями. В этом вопросе мы участвуем очень активно. Его в нашем перечне планов он стоит у нас на одном из самых первых мест. Йөртүчеләргә уңайлы булсын өчен автобус автомат тапшырулар тартмасы белән җиһазландырылган. Бу машина йөртүчеләрнең авыруын киметеп, аңа юл хәрәкәте иминлеген тәэмин итүгә игътибарны юнәлтергә мөмкинлек бирәчәк. Хәзер пассажир автобусларның кайсы маршрутка җибәреләчәге хәл ителә. Лилия Гатина, Константин Величко, Ленар Султанов, Яңалыклар. Иң зур шәһәр шугалаклары тимер аякта шуарга яратучыларны кабул итәргә әзерләнә. Ипподром һәм Медео территориясендә су сибү эшләре башланды инде. Шугала хезмәткәрләре боз калынлыгын арттыралар. Чаллылар кайчан бозга чыга алачак? Җавабы киләсе материалда. Агата Сысуева әбисе белән бергә ипподром бозында тимер аякта шуарга чыгуын түземсезлек белән көтә. Узган кыш нәкъ биредә кыз беренче тапкыр бозга басты. Тятя всегда кругов проходила. И мы писали на снегу, сколько я кругов проходила. В этом году сколько пройдешь? 6 может. Каток ждем. Ну, мы у дворника спросили, сказали, воды очень много надо, песок еще. Ждем вот, когда зальется. Бирдә ел сайын Салават кубогына ярышлар уза. Шуңа да боз калынлыгы 30 сантиметрга якын булырга тиеш. С 7 работаем до 4, темнеет и по 4, по 5 рейсов, по 6 когда. От заправки зависит. Ну вот у меня 14 кубов бочка. За час выливается.
Хамида шугалаган инде бер атнадан ашарга вәгъдә итәләр. Бирдә йөгерү юллары ясалма газон булдырылган. Аларга зыян салынмасын өчен шугалак җитәкчелеге башта ныклы кар катламы әзерләгән. Хәзер аның өстенә су сибелә. Тимер аякларны прокатка алуга килгәндә, ул Роспотребнадзор таләпләрен үтәп оештырылачак. Виктория спорт мәктәбендә чалулар өчен 500 пар тимер аяк әзерләнгән. Как рекомендует Роспотребнадзор, на 4 квадратных метра 1 человек. У нас площадь позволяет одновременно запускать 25 человек. В этом году на проходной будет стоять человек, который будет ограничивать количество людей. Соответственно, будем соблюдать социальную дистанцию, масочный режим. И при входе будет стоять антисептик для обработки рук. Лилия Гайцина, Константин Величко, Ленар Султанов, Яңалыклар. Мөмкинлекләре шикләнгән балалар өчен үсеш үзәге яңа бинага күчә. Александровка бакчасы үзенчәлекле балаларга тирә-юньгә яраклашырга, яңа дуслар һәм яңа мавыгулар табарга ярдәм итүче оешма. Элекеге бина кечерәк һәм тыгыз булганлыктан тиздән үсеш үзәге яңа, иркен һәм уңайлы урында ишекләрен ачачак. Ул нинди булыр, хәбәрчеләребез материалында. Александровка бакчасын булдыру идеясы Саша исемле үзенчәлекле кыз ярдәмендә барлыкка килгән. Аның әнисе Алсу Клипова кызына яшьтәшләре белән уйнарлык һәм педагоглар белән шөгыльләнү урыны булдыру турында хыялланган. Беренче бина 50-нче комплекста яшүсмерләр клубы бинасында ачылган. Әмма 2 ел эчендә бирегә балалар күп килү белән бәйле рәвештә башка зуррак бина эзләргә туры килә. Хәзер яңа үзәк 27-04 йортында барлыкка килде. Элеккегә караганда хәзер аның майданы 3 тапкырга күбрәк, бирдә 16 бүлмә бар. Мы очень благодарны мэрии города Набережные Челны и Наиль Гамбаровичу за то, что нам выделили это помещение. Здесь 350 квадратов по полу, 1000 квадратов по стенам, 6 туалетов и 24 двери. Бирдә тәрәзәләр, ишекләр алыштырылды, стеналар тигезләнде һәм буялды. Линолеум җәю түшәмне тәртипкә китерәсе, җиһазлар урнаштырасы гына калды. Шулай ук тыштагы һәм эчтәге үзгәрешләрдән тыш бирдә яңа шөгыльләнүләр дә оештырыла. Тәрбияләнүчеләр музыка, рәсем ясау, анимациясе, физкультура белән шөгыльләнә алачаклар. Үсеш үзәгенә килгән балалар ачылу тантанасын түземсезлек белән көтәләр. Мы очень рады, что открывается новое помещение в ближайшем будущем. Обязательно будем ходить на все занятия. Дочке здесь очень нравится. Мне нравится кухня, там комнаты, спальню, зал, чтобы ходить. Здание очень хорошее, большое. Имеется 2 входа. Детям будет очень здорово здесь. Будут все заняты. Надеюсь. Вот. У меня сынишка, он очень будет рад. Үзәк җитәкчелеге яңа елны яңа бинада каршы алырга һәм бирдә тәрбияләнүчеләр өчен бәйрәм оештырырга планлаштыра. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Бу сезгә ишкерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Валиева, сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. С 30 ноября по 6 декабря долгожданная продажа рыбных деликатесов прямо с Камчатки. Свежий улов, чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. ТЦ на Пушкинской, 2 этаж. Вниманию жителей города! Центр занятости организует обучение граждан в возрасте 50 лет и старше по востребованным на рынке труда программам и профессиям. Телефон 52 46 16.